Соңгы хәлләрдән соң мин гомумән хәзер бары тик Бәдретдинов белән генә аралашам дип әйтсәм дә була. Калган артистлар белән күрешсәм һәр вакытта ачык йөзем, елмайган, сәлам бирәм. Инде аралашуга килгәндә чыннан да Илсия белән без инде шушы дуслыкны без югалтмадык, шушы авыр вакытта да. Без һәр вакытта да җилкәне куеп тордык. Шул татар җыры көндә Илсияның концерты, мин инде чәчәкләр алып, Илсияның котларга мендем һәм шунда атказанган артисты исемендә котладым, ишеткәч тә котладым. Барыбер чиметеп алдым инде мин анда. Илсия бу атказанган артисты гына түгел, сиңа хәзер инде стәге түрәләр сине күреп, халык артистын бирергә вакыт дигән сүз әйтелде. Бәлкем Аллах теләсә, озак та үтмичә халык артистына бирсеннәр. Чөнки безнең инде унышар көн 12 залларында концерт кую, унышар көн Чаллыда, анда эшәр көн Мәскәүләрдә концерт кую бүгенге заманга күрә бу инде бик зур эш, бик зур казаныш. Һәм ул исемгә без лаектыр дип уйлыйбыз. Бирмәсәләр дә без инде менә минем быел 10 еллык юбилей, мин инде уйлыйм, барыбер үземнең әзрәк эшләнгән эшләр, из тарих бардыр дип.